Никулина станциясында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Барсуков Илдар Махмут улы бүген 17 июль көнне үзенең 45 яшьлек матур юбилеен билгеләп үтә. Шул форсаттан бар якыннары бергә җыелып, яраткан тормыш иптәше Эльмира, улы Радик һәм Самир, кайнанасы Равиля Набиулловна, кайнатасы Якуб Вильданович, әнисе Гөлсем Тагировна, әтисе Махмуд Давидович, Шурина Ягодиннар гаиләсе һәм бер туган энесе Барсуковлар гаиләсе үз теләкләрен җиткерергә ашыгалар. 1977 елның 17 июль көнендә Барсуковлар гаиләсенең нәсел дәвамчылары, олы өметләре, ышанычлары булып батыр уллары, газиз кешебез якты дөньяга туган. Акыллы, тырыш егет күрше зур Чиркли авылы мәктәбен тәмамлап, Кузнецк шәһәрендә электромеханик һөнәрен үзләштерергә өлгерә. Үзенең төпле акылы, җитез, йомшак күңелле булуы белән яшь егет мине җәлеп итеп гашык итте. Шуңа аңа бары 23 яшь булган вакытта без 2000 елда матур гаиләбезне курдык. Бер елдан соң көтеп алынган татлы балабыз, улыбыз Радигыбыз туды. 2009 елда гаиләбезне бәхетле итеп икенче улыбыз Самирыбыз да якты дөньяга аваз салды. Кадерле кешем гаиләсе өчен җан атып, үлеп-үчеп хезмәт итте. Шул ук вакытта параллель килеш укып, тагын бер һөнәр үзләштерде. Озак еллар акыллым тимер юлында эшләде. Кайда гына хезмәт куймасын, аны бар җирдә дә яратып хөрмәт иттеләр. Сөеклем, рөхсәт ит юбилеең белән котлап, иң мөһиме нык исәнлек теләргә. Исәнлегең булса, барысы да булыр Алла бирсә. Бәхетең мул булсын. Бел, сине һәр вакытта яратып, хөрмәт иткән кешеләрең без ул. Әллә синең күзең, әллә назлы сүзең гомерлеккә сеңде күңелгә. Син гомерем буе минем алтын нурым, ал кояшым тормыш күгендә. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Горурланып сыкланабыз әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөеп әйтүең. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез. Без яратабыз сине әтиебез. Бер кайчан да картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен, киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй юбилеең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың көзләрең. Хөрмәтле Илдар Махмутович, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Тормышымның тиңсез бизәге син, ышанычлы, ныклы терәгем, син булганыга күрә янәшәмдә, тыныч тибә минем йөрәгем. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдә. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдә. Бармы тагын берәү синең кебек, минем өчен янып көюче, шатлык кайгыларын уртак итеп, ихлас күңел белән сөюче.
белгәнгә